Хайырлы күн, біз Шаян ТВ каналының 2 еллыгына багышланган матбугат конференциясын башлыйбыз. Безнең кунакларыбызны тәкъдим итәм. Шаян ТВ телеканалының башкарма директоры, баш мөхәррире Сахабетдинова Рамиля Әхмәтзакир кызы, Шаян ТВ телеканалы алып баручы Аяз Ахлиуллин, Шаян ТВ телеканалы алып баручысы Хабибуллина Зилә һәм Шаян ТВ телеканалы алып баручысы Гыниятов Эльдар. Сүзне сезгә бирәбез инде, Рамиля ханым, сез сөйләп китсәгез иде менә каналның тарихына бераз күз салсак, 2 ел элек эшләп киткәндә ничек ачылып китте ул һәм сез нинди бурычлар, максатлар куеп башлап җибәрдегез? Рәхмәт. Хәерле көн барыгызга да, хөрмәтле коллегалар. Мин сезне бик шатмын. Шундый матур көндә сәламләргә. Чынлап та 2018 елның 12 ноябрендә безнең кадерле президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнеханов идеясы һәм ярдәме белән Шаян ТВ каналы эшләп китте. Һәм әлбәттә менә бу 2 ел дәвамында безгә ул куйган максатларга ирешергә насыйп булды һәм киләчәктә дә ирешәчәкбез һәм әйтеп китәсем килә, безнең төп максат ул татар телен популярлаштыру һәм әлбәттә инде татар мөхитен тудыру. Бүгенге көндә бала әле сөйләшә белмәсә дә телевизорның тавышын ишетеп һәм андагы төрле кызыклы тапшуларны карап үзенең татар теленә тартылырга тиеш дип уйлыйбыз без. Чөнки өйдә әгәр дә әтиәниләр татар телен яраталар икән, татар телендә сөйләшәләр икән, гомумән дә балаларның татар теленә сөйләшергә этәрәләр икән, әлбәттә Шаян ТВ каналы бүгенге көндә зур роль уйный дип уйлыйм. Һәм килгән нәтиҗәләргә нәрсә әйтәсем килә, безнең үзебезнең Шаян ТВ блогерлар мәктәбе бар. Бу 2 ел дәвамында эшләп килә. Менә ул блогерлар алар монда һәм залда да шулай ук безнең егетләребез, кызларыбыз һәм Шаян ТВның төп хуҗалары ул балалар. Чөнки бүгенге көндә балалар безнең алып баручы гына түгел, бездә тәрҗемәчеләр мәктәбе дә эшләп килә. Балалар безнең мультфильмнар, төрле документаль фильмнар тавышландырганда да актив катнашалар һәм шулай ук монтаж эшендә өйрәнделәр һәм әлбәттә менә үзләре эшләп балалар һәм үзләре турыдан-туры катнашып эшләгән телевидение ул балалар телевидениесе. Чөнки Шаян ТВның аның төп герое беләсез, Шаян ул шундый шук һәм кызыксынучан һәм киләчәктә дә менә безнең шушы милләтебезне күтәрә торган һәм яңа үрләргә этәрә торган канал булып калыр дип ышанабыз һәм әйтеп китәсем килә, безнең инде республика һәм Россия күләмендә дә телевизион проектларыбыз белән актив катнашабыз бәйгеләрдә. Күптән түгел генә без TF Kids 20-20-дә катнашып дипломга лаек булдык, финалга чыктык һәм шулай ук инде үткән елны без Карусель каналының главный герое дигән зур премияга лаек булдык. Ел ачышы номинациясында без җиңеп чыктык. Һәм әлбәттә инде безнең төп максат ул яңа гасыр телевидениесына кадрлар үстерү. Бүгенге көндә әлхәмдүлилләh шөкер эшләребез гөрләп бара һәм менә күбрәк балаларга сүз бирсәк, әйбәт булыр. Без канал турында промо ролик карап үтик. Рамил, промо ролик. Шаян ТВ тәүлек әйләнәсе эшләүче беренче татар балалар каналы. 2018 елның 12 ноябрендә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов хәер фатихасы белән Шаян ТВ эфирга чыкты. Шул көннән башлап Шаян ТВ сайты да эшли башлады. Сайтта эфирны онлайн карау мөмкинлеге бар. Балалар өчен уен викториналар, тапшырулар һәм мультфильмнар алып баручылар белән аралашу, буларның барысы да сайт битләрендә. Шаян ТВ каналын Рәсәйдә генә түгел, чит илләрдә дә карыйлар. Google Play һәм App Store платформалары аша смартфонга Шаян ТВның мобиль кушымтасын йөкләргә була. Каналның алып баручылары балалар үзләре. Тиктормас бик кызыксынучан малай Шаян, тәрбияле үрнәк кыз Биби, песи баласы Мияу, робот эт Макмай каналның төп геройлары. Шаян ТВның төп максаты татар телен үстерү. Төрле проектлар аша кызыксыну уяту, балаларга милли, шул ук вакытта заманча дөрес тәрбия бирү. Хәзерге вакытта каналда 20дән артык танып белүне, белем бирүне һәм фикерләүне үстерергә ярдәм итүче оригиналь программалар эфирга чыга. Алар арасында Шаян дәрес, Шаян тарих, Шаян география, Шаян тәмтым һәм татар халык җырларын балаларга өйрәтүне күздә тоткан Сәйлән фестивале бар. Яңа башлап җибәргән конкурс бала чак җыры.
Шаян ТВ Карусель каналы үткәргән главные герои 2019 Милли балалар премиясе бәйгесендә ел ачышы номинациясендә җиңүче дип табылды. Бу безнең уртак җиңү. Тамашачылар ни кадәр яратып караса, без шул кадәр тырышып эшлибез. Өйдә, юлда, онлайн режимда Шаян ТВ һәр кайда. Рәхмәт. Һәм без Шаян ТВның иң яшь алып баручысына, иң яшь алып баручыларның берсенә сүз бирик, Илдарга. Илдар әле ул күп кырлы талант бу егетебез. Ул алып баручы гына түгел, аның сценик уеннарда да катнашканы бар, үзе сөйләп китәр шул хакта. Сүз сезгә. Минем исемем Гинятов Илдар. Мин Шаян ТВ каналы белән инде 2 ел дус булам. 2 ел Без дус. эшли. Мин балалар тапшыруда Мин проектларны алып бара безнең Илдар. Тагын шигырьләр сөйлим. Бик күп шигырьләр сөйләдем безнең каналыбызда. Һәм Ул безнең бөтен проектларда да актив катнаша, Илдар, тырыша. Һәм аның тормышында шундый зур вакыйга. бу елны Актаныш районында Минтимер Шариповичның туган авылында мин Минтимер Шариповичны кечкенә чакта уйнадым. Аңа бюст ачканда. Һәм президенттан бүләк алдым. Әйе. Ярар әле Илдар алга таба сөйләп китәр. Бераз капшап китте бугай, телевидениедә алып бару гына түгел бу. Сезне бирик шулай ук Шаян ТВның беренче көннәреннән бирле эшләгән алып баручыбыз Зиләгә, аның шулай ук проекты бар, шул хакта да сөйләп китсәң инде Зилә. Баршагызга да исән, сез мен Хәбибуллина Зилә, Шаян ТВда инде 2 елдан бирле эшлим. Шаян тарих, Шаян балалар һәм топ 5 тапшыруны алып барам. Телевидение дөньясына мин инде 6 яшымда килдем. Ул 2011 ел иде. Ул вакытта Яшь ТНВ каналы иде. Җырлы моңлы балачак проекты мине шушы телевидение дөньясына китерде. Һәм мин бик бәхетле, чөнки Шаян ТВ минем өчен ул бик зур гаилә. Хәзер инде мин үземнең тормышымны Шаян ТВсыз күзәл булмада китерә алмыйм. Үземнең киләчәк тормышымны да шушы яраткан каналым белән бәйләмәкче идем. Шаян ТВ бик күп мөмкинлекләр бирә. Ул тапшырулар гына алып бару түгел, республика күләм һәм Россия күләм ниндидер очрашуларда һәм конкурсларда катнашу. Рамилә апа әйтеп киткән иде инде ул төп геройлар конкурсы. 2019 елда без Шаян ТВ белән Мәскәүдә Дәүләт Думасында булып кайттык. Һәм анда Шаян ТВны Мәскәүдә дә күрсәттек. Мәскәү татарлары белән аралаштык һәм ул да миңа бик зур стимул бирде тагын да күбрәк үсәргә. Иң соңгы очрашуларыбызның берсе ул Әхмәтов Марат Готович белән булды һәм мин анардан интервью алдым. Аның белән бергә шулай ук Шаян ТВ каналында Яраткан шигырь дигән флешмоб башлап китте. Марат Готович та бу флешмобта үзенең яраткан шигырен сөйләде һәм безнең ул роликта бар әле. Һәм шулай ук әйтеп китмәкче идем. Шаян ТВның 2 еллыгына багышланган открыткалар конкурсы барды һәм барлык республиканың гына түгел, безнең барлык караучыларыбыз да ул открыткаларны безгә җибәрделәр. Һәм бу открыткалар белән сез дә бүген таныша аласыз. Бик зур рәхмәт. Без бу проектны карыйк хәзер. Яраткан шигырь проекты. Роликны җибәрде. Рамил, яраткан Бу шигырь. безнең яңа проект. Яраткан шигырь дигән хэштег арасында. Хэштег белән мөмкин. Бу банка китте. Юкмы түгел, Рамил. Яраткан шигырь. Җәмил, хәлләрен чек. Әйбәт, нишлибез бүген? Уен уйныйбыз. Телефонны бирә. Берем алам.
Кешеләрдән Балташка кадәр ничек барып җитәргә икәнен сорарга. Белмим. Әйдә җазаны кара. Наушник киеп, кычкырып җырларга. Шәп җаза. Менә безнең Шаян да килеп җитте. Әйдә, киттек. Әйдә сындыгаш, китә синең ләгемдә. Яра, бу безнең банка дигән шундый юмористик яңа программа. Кояшта кызынырга һәм җырларга. Йогурт. Күзлекне салып кызык. Аяс. Киттек дуслар. Банка. Тагын бер яңа проектыбыз бар. Туктагыз, берәр нәрсә ашар алдыннан кулларыгызны юырга яисә сөртергә кирәк. Аяз зибәрҗәтсез нәрсә, шубыгызны анда атырга ярамый. Урамда һәм паркларда алар өчен махсус җәйберләр бар. Булмаса, шубыгызны үзегез белән алып китегез. Шәп. Яңгырлы көннәрдә нәрсә ярдәмгә килә? Дөрес, дусларым, зонтик. Татарча ул кулчатыр була. Кулчатыр кушма сүз. Ул ике сүздән ясалган. Кул һәм чатыр. Күселәр ялгыз гына яшәргә яратмый. Бер үзләре генә калсалар, кәефләре төшеп елыйлар. Әйтәм, алар амбарларда йөгереп йөри, аларга бит күңелсез икән. Һәм сиңа юл аркылы чыгарга кирәк. Машиналар суда бош йөреп торалар. Нишләргә? Сиңа ярдәмгә беренче билге. Җәяүлеләр билгесе килер. Билгегә игътибар ит. Зәңгәр шахмак эчендә ак почмак. Аның уртасында кеше ясалган. Менә күрдегезме, Шаян ТВ-ны карасагыз, тәртипле дә буласыз, юл кагыйдәләрен дә беләсез һәм иң мөһиме татар телен яхшы беләсез. Без менә яраткан шигырь дигән хэштег Минем телем онытылмасын диеп, юллар үтеп, ташлар көрермен. Телеңезне кисик дисәләр дә, үз телемә тугры калырмын. Горурланам татар булуыма, туганыма татар илендә. Әткәм-әнкәм телен алмаштырмыйм, сөйләшермен татар телендә. Нәрсә ул бәхет? Мәшәкатең эшең булса, көтеп алыр кешең булса, йөрәгеңдә булса сөю, якыннарың өчен кию, үзе бәхет. Кайтып керер өең булса, җыр сүзләрдә киең булса, башың исән, аяк акыл, өстәлеңдә сыең булса, үзе бәхет. Сынауларга сыгылмасаң, сырхаулардан йыгылмасаң, йолдыз күрер күзең булса, жан жылытыр сүзең булса, үзе бәхет. Үткәннәрне искә алып, ялгышларны җайга салып, ак нияттән эшең корсаң, тормыш бизәре көчең булса, ул зур бәхет. Кичә мин читлек ачтым. Ондагы кызчыкны коткардым. Күңелсез тотканымны киң яшел урманга кайтардым. Аңар бирдем азатлык мин. Үзем дә шул вакыт күрдем. Тынычлап калды никтер. Һәм тамам ирекләнде күңелем. Күзем берлән озаттым. Кышчыгым урман таба очты. Югалды күк йөзендә. Тиз вакытта. Бер дә юк төсле. Очып киткәндә, ул шундый матурлап сайрады моңлы. Миңа санки азат иткән өчен изге дога кылды. И
туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә киләгән. Аннары төннәр буе әпкәм хикаят сөйләгән. И туган тел, һәр вакытта ярдәмең белән синең кичкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. И туган тел, синдә булган иң элек кылган догам. Ярлыка кыл дип үзем һәм әткәм әнкәмне Ходам. Мен әйтсәм ярыймы? Менә беләсезме, бу яраткан шигырь дигән рубриканы без ачып җибәрдек, тапшыруны. Һәм монда безнең Шаян ТВның төп максаты буыннар чылбыры өзелмәсен иде. Менә бу шигырьләрне безнең күренекле шәхесләре бездә укыячак һәм балаларда. Балалар олылардан күреп шигырьне укыячаклар, олылар балалардан күреп шигырь укыячаклар һәм әлбәттә инде менә шигырь, нәфис сүз ул балаларны үстерүдә, тәрбияләүдә зур роль уйный бүгенге көндә. Һәм гомумән алганда да без үзебездә шигырь сөйләп, шигырь бәйгеләрдә катнашып үстек. Һәм яраткан шигырь ул һәрбер баланың йөрәгенә сары май булып ятыр дип уйлыйм. Һәм сезнең күңелләрегездә дә тирән ис калдырыр дип ышанып калабыз. Әйе. Безнең менә Аязның катнашуындагы без роликны карадык. Ул юмор тапшыруын алып бара. Шулай ук үзең хакында сөйләп китсәң иде, Аяз, һәм бу тапшыру турында ни өчен нәкъ менә юмор тапшыруы? Исәнмесез, минем исемем Аглюльна Яз. Мин Казан шәһәрендә тудым. Шаян ТВда алып баручы булу миңа бик ошый. Каналыбыз гөл үсештә. Бик күп яңа кызыклы проектлар чыга. Аларның берсе юмористик программа «Банка». Хәзер мин кагыйдәләрен аңлатып китәм. 2 банка һәм 2 катнашучы бар. Бер банкада биремнәр. Әгәр дә катнашучы биремне үти алмаса, аны икенче банкадагы җәза көтә. Бирем өчен 2 балл бирелә, җәза өчен 1 балл. Банк тапшыруын төшерү бик кызыклы һәм бик җиңел уза. Без үзебезне каушамаска өйрәтәбез һәм оялмаска. Банка тапшыруында катнашасыз килсә, Аяз бүген телефон номерларыгызны алам диде. Яхшы, без сорауларга күчик. Әгәр сезнең дә бирелгән сорауларга җавап бирәсегез яки нәрсәдер өстәп әйтәсегез булса, сез микрофонны ялгагыз һәм без аңларып шуннан сезнең әйтәсе фикерегез булганны. Әйдә, нинди сорауларыгыз бар? Хәерле көн, Шәһри Казан, Эльвира Шакирова. Шундый сорау, мәсәлән, сезгә ләгер өчен, менә сезне карый бит инде балалар, авылдагы балалар, шәһәр балалары татарча белә торган. Сезгә ничек ләгергә? Ничек алып баручы булырга? Әлбәттә, менә бездә Шаян ТВ каналында 35 төп алып баручы бар. Алар арасында безнең төрле районнардан да бар алып баручылар. Безнең үзебезнең филиалыбыз эшли Ульяновск өлкәсенең Димитровград шәһәрендә, шулай ук Актаныш татар гимназиясендә. Гомумән алганда без һәр вакыт ачык, безнең YouTube канал бар Шаян ТВның, аңа да алар бик күп сюжетлар җибәрәләр, безнең тапшыруларга сюжетлар җибәрәләр, безнең почта аша да. Аннары без үзебез мәктәпләр белән бик күп очрашулар үткәрәбез. Шаян ТВ турында сөйлибез. Без инде республиканың күп кенә районнарында булырга өлгердек. Һәм әлбәттә алар хат язалар безгә яки шалтыраталар. Менә төрле безнең почта Айсылу әйтеп китәле, пиарның нинди почтасына язарга була? Микрофонга. Барыгызга да хәерле көннәр. PR собачка Шаян TV.ru. Шулай ук сайтта да барлык мәгълүматлар безнең анда бар. Таныша аласыз. Инстаграмда да, безнең Инстаграмда шулай ук битләребез бар безнең ничек безгә эләгергә дигән. Шуннан да күреп барлык мәгълүматларга танышырга була. Сорауларыгыз булмаса, менә минем тагын актив җегетләр бар, кызлар, әйдәгез сөйләгез әле. Сорау бар минем, менә Радив Кышап реальное время. Кайбер менә дустанышларга әйтәсең инде, аларның балалары бар, сез карыйсызмы Шаян ТВны? Без аны караймыз, чөнки ул кичкенәләр өчен дип әйтәләр. Бөтенләй кичкенә балалар өчен, әйеме? Һәм менә сезнеңчә бу Шаян ТВның теге яшьлек диапазоны нинди? Һәм менә гомумән яшүсмерләр өчен аерым канал булырга тиешме ул, әйеме? Чөнки Шаян ТВда инде шундый теге
качество ягынан гына түгел, ниндидер бер шундай яшүсмерләргә күрсәтелек передачалар булса да, мин бик шат булыр идем. Әйе, рәхмәт сорауыгызга. Менә безнең программа директор монда утыра. Айгөл җавап бирә әле. Нинди тапшырулар бар һәм без аны кайчан күрсәтәбез? Хәерле көн барыгызга да. Рәхмәт сорауыгызга. Безнең кичкенәләр өчен генә тапшырулар дип әйтмәс идем. Хәзерге вакытта безнең каналда яшүсмерләр өчен дә тапшырулар бар. Яшүсмерләр өчен тапшыруны без вакыт ягыннан алар карый торганрак вакытта куярга тырышабыз. Ул вакыт кичке яктарак һәм ял көннәрендә. Мәсәлән, безнең үзебезнең иҗат иткән тапшыруыбыздан кайлеп тапшыруы, яшьләр тукталышы бар. Шулай ук безнең яшүсмерләр өчен төрле телләрдән тәрҗемә ителгән, дублировать ителгән документаль фильмнар һәм төрле сериаллар бар. Аларны да без вакытына яшүсмерләрнең кара вакытына туры китереп, кичке якларда куярга тырышабыз. Әйе, безнең фокус төркем бар. Без балалар белән тыгыз элемтәдә, нинди генә тапшыру эшләсәк тә, нинди генә тәрҗемә ителгән проектларны алыр алдыннан алар белән киңәшләшәбез. Чөнки бу телевидение зурлар өчен түгел, олылар өчен без аларның фикерләрен истә тотып, контентны сайлаганда алар белән бергә сайлыйбыз. Аннары инде заказ биреп алабыз, тәрҗемә итәргә дә һәм шулай ук тапшырулар эшләр алдыннан да менә безнең шундый идеяларыбыз бар, сезнең нинди идеяларыгыз бар дип безнең ике фокус төркем бар. Бүгенге көндә ул безнең берсесе балалар фокус төркеме һәм икенчесе инде анда галимнәр, укытучылар кертелгән, төрле белгечләр кертелгән безнең үзебезнең фокус төркем бар. Һәм әлбәттә менә безнең монда Рүзәлдә монда ул контент өчен безнең җавап бирә. Һәм менә 10 яшькә хәтле инде безнең балаларга без күбрәк алабыз төрле мультфильмнар, шулай ук танып белү тапшырулары һәм Рүзәл өстәп әйтәләр иделәр. Иштәме? Радив, синең сүзләреңдә, синең сорауында ниндидер хакыйкать бар дип әйтә алам. Беренчедән, без беренче вакытта Шаян ТВның әле беренче адымнарында безнең төрле бик күп контент иде, һәм инде иң кичкенәләр өчен дә, яшүсмерләр өчен дә. Ләкин шундый проблема белән очраштык. Мәсәлән, алар кичкенәдән карусельда яки башка балалар каналында мультфильмнар карап үскән балалар, мәсәлән, 6-7 яшьлек балалар, аларга Шаян ТВны кабызалар, әти-әниләре, алар инде аны на слух не воспринимают дип әйтегән, менә ничектер. Шулай. Шул исәптән без инде күбрәк игътибарны бирә башладык нәкъ менә иң кичкенәләргә. Чөнки иң кичкенәдән Шаян ТВга күнегеп татар теленә телевизордан күнексеннәр өчен без инде бу елда, икенче елда менә мәсәлән, без инде аеруча иң кичкенәләр өчен игътибарны җәлеп итә башладык. Аннары бик күп образовательный, өйрәтү, танып белү тапшырулары шул исәптән дә инде без иң кичкенәләр өчен эшләргә тырышабыз. Әлбәттә инде урта яшьтәге һәм яшүсмерләр өчен балаларга турында да онытмыйбыз. Алар һәр вакыт приоритетта, әлбәттә, алар да телевизорны карый, ләкин менә программның директор Айгөл әйткәнчә, монда инде без сетканы, программаны шулай иттереп, яшүсмерләргә уңайлы итеп булсын өчен иттереп ясыйбыз. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Төп аудитория ул 10 яшькә кадәр инде. Аннары безнең генераль директорыбыз Илшат Юнус улы Әминов җитәкчелегендә бар безнең художественный совет, киңәшмә, без аның белән дә, алар белән дә җыелышып бергә карыйбыз һәм бер генә дә тапшыру һәм бер генә дә документаль фильмнар яки фильмнар чыкмый. Менә бергә киңәшләшеп эшлибез, әлхәмдүлилләh, шөкер. Рәхмәт. Сораулар бармы? Менә алдагы сорау булды бит, ничек телевидениегә эләгергә дип. Менә шушы сорауга мин безнең кунакларыбызның җавап бирүен теләр идем. Кыска гына менә әйтеп китсәгез иде, сез ничек эләктегез? Мин инде сөйләп киттем, мин Җырлы моңлы балачак проектыннан эләктем. Шуңа күрә минемчә Шаян ТВ бик ачык канал. Бездә бик күп проектлар ул. Шулай ук яраткан шигырь проекты, анда да эләгеп шигырьләрне сөйләп була. Минем кебек проектларда катнашып, сезне күреп, съемкаларга чакырып, шулай ук Шаян ТВга килеп була. Иң мөһиме, бала үзе теләсен.
YouTube канал турында әйтеп китәсем килә. Минем идеям бар иде, топ-5 тапшыруга. Һәр тапшыру сайын мин топ-5 списогын сөйләп китәм. Һәм бу идеяны мин режиссерларга, Рамил апага әйттем, һәм бергәләп YouTube каналда хәзер инде Шаян ТВда да бу тапшыру чыга. Шуңа күрә Зилә үзе ясый һәм аның дуслары, безнең алып баручылар Салават белән Айвар монтажлый. YouTube канал, Шаян ТВның YouTube каналында бик кызык минемчә. Шунда да ләгеп була, һәр теләгән кешегә татарча яхшы белергә һәм тапшыру кызык булсын. Гафу итегез, менә безнең Алия белән Җәмил дә бик активлар, үпкәләп китмәсеннәр, Рамил апа сүз бирмәде ди. Әйдәле, бәбикәм, Җәмил. Кабыз микрофонын балам. Аха. Ничек килеп беләктең? Хәерле көн, исәмсез, минем исемем Җәмил. Менә Шаян ТВ каналында инде 1 елдан артык эшлим. Монда миңа бик ошый. Шаян ТВ каналына бик эләгергә бик авыр да булмады, бик җайлы да булмады. Әни заявка бирде. Аннары беренче съемкага чакырдылар. Ул инде кастинг иде. 2 съемка кастинг булды да, аннары инде әнигә мине алабыз дигәннәр. Безнең Сәйлән проектында актив. Әйтәл, Сәйлән турында сөйләле, мин сөйләмәдем, алайса син сөйлә. Кызыграк булыр. Сәйлән проекты инде бу елны 2нче сезон булды. Татар җыры балалар өчен җырлар фестивале, әйме? Мин теге елны да, бу елны да килгән идем. Беренче елны узып булмады. Катнашучылар бик көчле иде. Бу елны да катнашучылар көчле иде, ләкин мин тырыштым һәм Аллага шөкер уздым. Ул Сәйлән проекты да бик кызыклы проект. Без финалистлар белән бик дуслашып киттек. Без алар белән әле дә аралашабыз. Әлбәттә, менә безнең төп проект ул Сәйлән. Татар җыры фестивале ул безнең балалар өчен һәм шулай ук безнең балачак җыры дигән өр-яңа проект. Анысы безнең Татарстан президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән эшлибез без аны. Без 5 җырны сайлап алдык. Җиңүчеләргә бүләкләр бирдек, авторларга балалар өчен махсус җырлар яздылар һәм без аларга аранжировкалар эшләттек һәм шулай ук клиплар төшерәбез. Менә тиздән 10 декабрь көнне без зур концерт оештырмакчы булабыз һәм шунда сез ул клипларны безнең иҗат җимешебезне күрә аласыз, чөнки балалар өчен язылган җырларны җырлап үсәргә тиешләр дип без уйлыйбыз һәм безнең төп максатыбыз ул татар җырын үзебезнең татар җырын алга сөрү, татар мәдәниятын алга сөрү. Алия кызым, әйдәле. Исәмсез, минем исемем Алия, миңа 11 яшь. Шаян ТВда мин 2 ел эшлим. Миңа монда бик ошый. Мәктәптә мине бер конкурска чакырганнар, Дулкыннар дигән бер конкурска. Анда миңа шигырь сөйләргә кирәк иде. Анда мине күрделәр һәм чакырдылар кастингка. Кастингта мин сөйләдем Бала белән күбәләк дигән шигырьне. Аларга ошады һәм мине Шаян ТВга алдылар. Мин бик шат идем, миңа хәзердә эшләргә бик ошый. Чөнки миңа текстлар бирәләр, мин ятлыйм. Һәм шул текстлар буенча мин бик күп кызыклы фактлар белән һәм шуларны мин мәктәптә дә сөйлим үзем дусларыма. Миңа Шаян ТВда эшләргә бик ошый. Хәзер рус телендә дә. Рәхмәт. Шаян ТВда катнашучылар алар татарча гына түгел, рус телендә дә бик яхшы беләләр. Менә Илдар үзе турында сөйләп китәр русча. Менә ничек син тапшыруга килеп эләктең һәм үзең эшләгән проектлар турында да сөйләп китсәң инде. Мин башта легем дип... Рус телендә улым, рус. Ну, я сначала вообще не думал, что попаду туда, но в один день мне мама сказала: хочешь в театральную ходить? Она сказала да. Я сказал да. И она меня записала, и вдруг где-то через, наверное, 2-3 года мама говорит: ты хочешь, тебя там в телеканал зовут, говорит, или она сама.
тоже записалась. Я не знаю, она мне не говорила. Сколько уже спрашивал, она сама уже не помнит. И так я согласился выступать в телеканале, и нам всем дали текст выучить. И я выучил, и когда уже пришло время на кастинг идти, сначала был подбор. Кастинг прошел у нас, Ильдар, большой. С Самирой я прошел. И вдруг мама говорит мне в один день, я еще не знала, что мы прошли, с Самирой, говорит, вы прошли. Я был просто рад, я был в шоке даже в этот день. Эфир, вот помнишь свой первый эфир, первую программу, про это тоже расскажи, пожалуйста. Когда был первый, именно прямой эфир, я очень сильно волновался. Президент сам пришел открыть канал. Да, я переживал то, что сделаю много ошибок, то, что плохо покажу себя, но все-таки все прошло очень отлично. И мне нравится телеканал тем, что он учит детей быть хорошими, учит татарскому языку, чтобы дети хорошо знали татарский язык, и рассказывает очень много любопытных, интересных фактов. Все. Главный герой наш. А можно, Роза, может быть, сөйләрсең рус телендә? Беренче эфир ничек истә калды? Ну, первый эфир у нас был. Добрый день. Меня зовут Роза Адиатульна. Я руководитель студии дубляжа Шаян ТВ. Первый эфир мы организовывали, конечно, все вместе, несколько раз репетировали. Мы, в принципе, начали с прямого эфира, поэтому это была очень большая школа для детей, потому что мы сразу детей поставили в прямой эфир. Это было, конечно, для них на самом деле шокирующее событие, но они справились. И, конечно же, пройдя через это, мы поняли, что на самом деле дети могут все. Наши детки, умнички, булдырдылар, Ильдар, Самира, Зиле, балаларның бик күп келгәне бар безнең Шаян ТВга. Һәм инде алар бөтенесе дә булдыралар, бөтенесе дә менә инде татар телендә дә матур сөйләшәләр, фикерлиләр, аралаша беләләр. Аллага шөкер, безнең андый балаларыбыз бар. Һәм тәрҗемәчеләр мәктәбе турында рус телендә сөйләп китәргә кирәк. Тәрҗемәгә килгәндә, тәрҗемә буенча инде рус телендә. Перевод на татарский язык у нас переводит, мы работаем с очень многими переводчиками, как и со взрослыми, так и с начинающими, с преподавателями, преподаватели университета, преподаватели различных школ. Перевод мы сейчас работаем Разиль Абый Исмагилов белән. Разиль Абый Вәлиев белән, Разиль Исмагилович Вәлиев белән. Мин монда каушап киттем бугай. Рус телендә сөйләргә кирәк. Да. Мы переводим свои мультики не только с татарского языка, мы переводим мультики с португальского языка, мы переводим мультики с английского языка. Радует то, что у нас сейчас есть такие специалисты, которые работают не только с английским языком, например, только напрямую с английского языка на татарский, но и с португальского языка. Представляете, вот такие специалисты у нас есть в Татарстане, и мы с ними напрямую работаем. Также, например, если какие-то проблемы у нас возникают, мы работаем именно с бразильцами, с носителями языка. Они переводят нам на русский, потом мы переводим на татарский язык. В принципе, работа очень веселая, контент очень разный, и я думаю, что мы справляемся со своей работой очень качественно. И в будущем мы хотим, конечно же, чтобы эта школа переводчиков Шаян ТВ, она приносила, конечно же, свои плоды, потому что мы уже, столкнувшись с этим, с какими-то проблемами в переводе, мы хотим, чтобы у нас все было идеально. И я думаю, что наших детей уже нужно
растить именно с такого юного возраста. С какими артистами мы работаем, Роза? Работаем с разными артистами. Я хочу сказать то, что наши артисты очень талантливые. Они могут озвучить любого героя, несмотря на его возраст, несмотря на то, кто он, животное он или не животное. Наши артисты Камаловского театра, наши артисты Курчак театра, Акият Курчак театра кукольного, также Карим Тинчурин театра. Просто сейчас не буду каждого перечислять, но у нас порядка 50 артистов, которые участвуют в переводах и в дубляже наших мультфильмов. Мы очень благодарны нашим артистам, объявляем им благодарность от Шаянтова. Да, народного артиста можно каждому дать сразу. Рахмет. Рахмет. Ильнас. Химик безнең бар әле еще образ. Всем добрый день. Я ведущий программы телеканала, также режиссер и редактор отдела дубляжа нашего канала. Меня зовут Ильнас. Я как на этот телеканал попал как раз 2 года назад. Я веду здесь программу, называется «Шаян тәҗрибәләр». Она про эксперименты, это азартные эксперименты для детей. Главной целью данного проекта является показать то, что детям, что в принципе они могут сотворить чудо, как это видят дети, эти эксперименты, для них это чудо на самом деле, то, что они это могут сотворить сами. И это все легко, они сами могут это повторить, попробовать сделать дома. И через эти эксперименты мы обучаем детей новым словам, то есть терминологии каких-то вещей, которые, в принципе, в быту используются часто, но слова используются редко, именно на татарском языке. Рахмет, һәм менә бу образ, Шаянтова образ турында да сөйләп китсәгез иде. Кемнең идеясе булды, кем ясады, моны ничек кабул иттеләр? Безнең шундый шаян курчакларыбыз бар. Аларны балалар бик ярата. Алар әлбәттә 4-тәү. Без аны 4-сен дә алып килмәдек. Менә бу безнең шаян курчак. Әйдә курчак алыйк әле без анага. Һәм әлбәттә безнең биби образыбыз бар. Әйме шулай ук безнең зур курчак ул эт һәм мәчебез бар. Чөнки балаларны үзегез беләсез, алар иң яраткан мәче белән эт бит инде алар яраталар. Һәм әлбәттә менә шушы курчаклар белән без балалар белән очрашуларга барабыз. Алар аның яныннан китәсе килми, шаянны бик яраталар. Һәм менә безнең шаян курчагыбыз да бар. Менә ул шаян безнең тиздән без аны ясатып, бу шушы курчакны бөтен кешегә, балаларга бүләк итеп бирәчәкбез Алла теләсә. Һәм әлбәттә менә балаларның йомшак уенчык яраталар бит инде. Һәм тиздән шаян курчак булачак Алла теләсә. Күрдегезме? Шаян ТВ гыйбарәсе идеясе авторы шул хакта да әйтеп китә аласың. Ничек уйлап табылды шул? Шаян безнең менә Илшат Юнусович җитәкчелегендә комиссия эшләде. Шаян ТВ каналын ачу буенча, гомумән алганда концепция буенча, һәм бу уртак җимеш шаян битен ул тиздә әйтелә торган булсын, һәм шулай ук шундый шаян да булырга тиеш, образга туры килергә тиеш, һәм без аны менә үзебезнең рәссамнар белән Шәүкәт Абыйгалиев шигырын теге Шәвәли образында истә тотып, һәм шулай ук бик күп образларны истә тотып бергә җыелма ясадык, һәм безнең үзебезнең шаян килеп чыкты. Әлбәттә, бу бик зур эш алып бардык Шаян ТВ ачыр алдыннан, һәм ул безнең бу Шаян ТВның эшләгәндә бик күп кешеләр катнашты. Безнең үзебезнең иҗтимагый совет бар, иҗтимагый киңәшмәләр оештырып, киңәшләшеп, менә шул каналның концепциясына килеп чыкты, һәм бүгенге көндә инде без аны тагын да тулыландырабыз, һәм яңалыклар өстибез. Үзегез беләсез, балалар алар яңалык ярата, аларга кызык кирәк, һәм бик күп проектлар әле безнең алда, идеяларыбыз бик күп, әлхәмдүлилләһ шөкер. Аннары соң менә Рәзил абый миңа бүген шигырь язып җибәрде, Рәзил Исмәгыйлевич. Хикмәтле дә, кыйммәтле дә, туган телле дә шаян, милләтеңне саклыйм дисәң, шаян дустыңа таян. Рәхмәт. Безнең Аяз, сезнең сорауларыгыз бармы? Күпсе. Рәмилә апа, шундый сорау. Пандемия сезнең каналыгызга нинди йогынты ясады? Бәлки
тапшыруларыгыз төшерелмәй башлагандыр. Менә хәзерге вакытта нинди режимда эшлисез? Пандемия безгә ярдәм итте. Без шундый яңалыклар уйлап таптык, әйме, һәм ул яңа ачышлар барлыкка килде. Хәзерге заман технологиясендә, сез бит балаларны беләсез, алар гаджетларда, алар телефоннарда, һәм безнең үзебезнең алып баручы балаларыбыз, һәм безнең яшь хәбәрчеләр, алар төшереп тәҗрибәләр үзләре турыдан-туры онлайнга да чыгабыз, скайпка да чыгабыз. Без алар белән тыгыз элемтәдә нәкъ менә балаларча, нәкъ яшь буенча без эшли башладык. Безгә мин бик канәгать һәм безнең коллективта, мәсәлән, без үзебезгә ничек эшлибез әйдә, сөйләп күрсәтәбез, Зилә безнең турыдан-туры эшләргә яратайын онлайн. Шаян балалар тапшыруын без скайп аша төшерә башладык. Иң кызыгы шунда, без студияда төшергәндә Казаннан, Татарстаннан кунаклар килсә, скайп аша без башка илләрдән дә кунаклар чакыра башладык. Минемчә бу минем өчен бу кызык иде. Алып баручы кебек һәм яңа формат караучыларга да бик ошагандыр дип уйлыйм. Шулай ук Шаян балалар тапшыруы скайптан чыга башлагач, күбрәк районнардан булган алып баручылар да килде. Шаян балалар тапшыруын башка балалар да алып бара алды, чөнки скайптан булган җиңел. Миңа бу формат бик ошады. Безнең аудиториябыз киңәйде. Без хәтта Америка Кушма Штатларынан да татарлар безгә чыктылар турыдан-туры. Калип студиясына безнең мәсәлән бик күп безгә яңалыклар һәм яңа мөмкинлекләр ачты бу. Әлхәмдүлилләh, шөкер. Рәхмәт. Бармы сораулар? Әй. Сабантуйдан Руфия Махудинова. Менә бит инде балалар, сез хезмәт итәсез, шулай бит инде. Сезгә хезмәт хакы түлиләрме соң? Беренче хезмәт хакыгызны хәтерлисезме? Җавап бирегез, балалар. Мин әйтсәм дөрес булмас аннары. Әйдәгез, һәрберегез җавап бирегез. Аяз әйдә, менә синең җавап биргән. Әйдә. Килешү, без әтиәниләр белән килешү төзибез. Мин беренче Шаян ТВ-дагы съемкамны хәтерлим. Ул вакытта мин акча мәсьәләсе турында уйламаган идем. Минем өчен Шаян ТВ-дан бүләк, ул Шаян ТВ-да эшләү булды. Аннары бер айдан соң безгә акча да түли башладылар. Бер айга безгә 1000 түлиләр. Бу бала өчен бик зур хак. Иң күп яхшы акча эшләүче безнең Зилә. Чөнки аның проектлары бик күп. Әйе, Зилә. Беләсезме, 6 яшьтән телевидениедә булганга күрә, миңа акча мәсьәләсе минем тормышымда роль дип әйтәсем килә, чөнки миңа күбрәк студияда эшләү ошый. Инде хәзер бик рәхмәтлемен, акча түлә безнең эшебезне акча белән дә бирүгә, ләкин күбрәк менә шундый конференцияларда катнашып, кешеләр урамда сине таный башлагач, ул миңа калса акчадан күпкә яхшырак. Миңа күбрәк ошый, урамда таныганнарга һәм Инстаграмда караучылар язалар, миңа ул күбрәк ошый, ләкин Шаян ТВ-га тагын әйтеп китәм, бик рәхмәтлемен безнең эшебезгә акча түләгән өчен. Әлбәттә, менә безгә кунакка килгән иде Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Гытов улы Әхмәтов, һәм ул балаларны күрде дә, аларга гашыйк булды, һәм ул үзенең бүләген безгә әзерләде, 35 балага 35 планшет. Менә тиздән алачаклар инде безнең алып баручыларыбыз. Аннары соң безнең менә Сәйлән проекты бар бит инде, менә җиңүчеләргә 20 балага безнең Шаллы икмәк оешмасы акчалата бүләкләр тапшырды. Әлбәттә, инде менә без Марат Гытов улы Әхмәтовка да бик рәхмәтлебез. Ул безгә менә Сәйлән фестиваленә дә безнең алып баручыларга да менә шундый бүләкләр әзерләде. Тиздән 10 декабрь көнне инде без бик зур бүләкләр булачак балаларга да. Без генә түгел балаларга бүләк ясаучы һәм безнең менә шулай безнең эшебезне күрүче безнең үзебезнең җитәкчеләребезгә, милли җаны җитәкчеләребезгә бик зур рәхмәтлебез без. Чөнки менә шушы балалар тиздән сезне алыштырачаклар, безне алыштырачаклар. Менә күрдегезме, нинди буын үсеп килә татар телендә дә, рус телендә дә, ике телдә дә шундый яхшы эшли торган балалар. Һәм әлбәттә менә безнең телевизион блогерлар мәктәбе эшләп китеп, эшли инде, әлбәттә тагын да зур уңышларга ирешер һәм безнең тагын да зур күп уңышларыбыз булыр
татар журналистикасын үстерүдә шәхсән минем үземнең төп максатым менә татар журналистларын үстерү һәм ничә ел дәвамында 34 ел дәвамында мин эшлим инде телевидениедә һәм хәзер без үстергән инде безгә мин дип кенә мактану түгел телевидение коллектив хезмәт анда операторлар да режиссерлар да редакторлар да бөтенесе бергә эшлиләр. Шушы балаларны үстерү буенча хәзер менә алар үзләре инде Татарстан телевидениесендә безнең ТНВда эшләр бик күп кенә безнең тапшыруларда үскән хезмәткәрләр үзләре редакторлар һәм шулай ук режиссерлар киләчәктә без операторларны да үстермәкче булабыз. Тәрҗемәчеләрне дә бөтенесе үзебезнеке булырга тиеш һәм бөтенесе татар булырга тиеш. Бу сорауга Илдер син дә җавап бирәсең килеп калмаган идеме? Аңа президент та җавап сорау шундый сорау биргән иде. Әйнәл балам. Мин даган беренче съемкада Хезмәт хакы турында сорау булды. Хезмәт хакы аны башмай. Без рәткәчтен мин уйладым инде. Ярый әле монда эшлим инде хәзер дип уйлыйм. Һәм кайчан акча безгә җибәргәндә зарплатаны миңа әни әйтә, "Ну все, улым, син әле кечкенә инде эшлисең" дип әйтте. Мин әйтәм, "Әйе, әни, мин шундый." Аннары менә хәзер мин аңладым. Миңа менә акча кирәк түгел. Чөнки Шаян ТВ безгә бик күп белемнәр бирә. Белемнәр булса, мәктәптә даган укырга җиңелрәк. Үскәчтең дә бөтенләй берне нәрсә Шаян ТВда бөтен новостларны беләчәксең, запомнишь на всю жизнь инде. Ятлыйсың. Төрле яктан тәрбия бирә Шаян ТВ мәктәбе. Гомумән алганда телевидение мәктәбе бик кирәкле мәктәп ул бүгенге көндә һәм аның уңышларын без күрәбез инде, киләчәктә дә күрергә насип булсын. Һәм сорауларыгыз калдымы? Әйе. Зилә Мөбарәк, Татар-Информ. Менә сез әйтеп үттегез, күп кенә мультфильмнарны тәрҗемә итәбез дип име? Менә Шаян ТВ каналы кайчан үз фильмнарын, үз мультфильмнарын һәм үз телеспектакльләрен төшерә башлар икән? Әлбәттә, Шаян ТВ каналы бүгенге көндә татар мультфильмнары өчен безнең партнерларыбыз бар, Татар мультфильм. Без алар белән бергә эшлибез. Аннары Шаян ТВ канал бит ул телевизион канал, без телевизион тапшырулар эшлибез. Анимацион мультфильмнар һәм анимацион студиялар бар, алар анимацион мультфильмнар төшерәләр. Һәм бүгенге көндә безнең сөйләп китәле Рүзәл Шаян география түгел, пчелография. Ну, вообще, да, Рамиля, по адресу, вопрос немного не по адресу, потому что мы телеканал. Наверное, мультфильмнарны и все анимацияларны ул беренче чиратта анимационный студиялар ясыйлар. Без инде аларны бик шатланып алабыз ясаган очракта. Поэтому, да, без вот как моның өчен җаныбыз киеп, янып яши торган кешеләр өчен ки татар телендә мультфильмнар, анимациялар булу ул беренче чиратта менә безнең Шаян ТВда да чагылыр иде, ул безнең даныбызны да күтәрер иде, гомумән милләтне күтәрер иде дип саныйбыз. Һәм инде әгәр дә безне ишетә икән, сез журналистлар ишеттерә аласыз икән, менә бу кирәк, анимация кирәк. Татар телендә мультфильмнар кирәк. Ал мультфильмнар татар җанлы, татар менталитетлы, колоритлы шундый булсын өчен менә без инде Шаян ТВ үз чиратыбызда аны балаларга җиткерергә, популярлаштырырга һәм инде үзебезнең бөтен мөмкинлекләрне кулланып аларны балаларга җиткерергә. Ләкин шулай да ничек кенә булмасын, без инде аңлыйбыз то, что один в поле воин, без әйме хәзерге вакытта без шулай да тырышабыз һәм инде үзебезнең мөмкинчелекләргә карап 150 тапкыр ул ниләрне кагабыз, ишекләрне кагабыз, 100-200 тапкыр барабыз һәм шалтыратабыз. Аеруча Рамиля Ахмәт Закир кызы үзе йөрәге янып, киеп шул эш белән
шөгыльләнеп йөри һәм инде Алла теләсә без менә әкрен генә тамчыдан күл җыела ди, пока үзебез анимациялар эшлибез, аннары теге заказывать итәбез, каяндыр акча табырга тырышабыз. Һәм инде менә Алла теләсә якын араларда шундый мультфильмнар булыр дип ышанып калабыз. Әлегә әлбәттә анимациялар бар, татар телендә ясыйбыз һәм алар әлегә такой, как уже говорили, для самых маленьких, обучающие, теге әлифба мәсьәләсендә, теге хайваннарны, төсләрне өйрәнү и так далее и тому подобное. Но я думаю, то, что мы к этому придем еще. Зилә, сорауыңа рәхмәт. Әйме, безнең акча алабыз дигән сүз безнең бюджетта акча бирелгән һәм без дөрес аңлагыз, сатып алабыз анимацион студиялардан. Татар мультфильм безгә бирә инде түләүсез. 2 ел дәвамында ул мультфильмнарны без күрсәтәбез һәм менә без күптән түгел генә Шаян пластилин һәм Шаян рәссам дигән фильм фей анимация студиясе белән без аларга заказ бирдек тә, без үзебез идеяны бирдек. Мәсәлән, аларга инде татар телендә эшләгез дип инде. Алар белән без бергә эшләдек, балаларга бик кирәкле Шаян рәссам һәм Шаян пластилин менә китте бүген 12 ноябрь, гомумән алганда 12 ноябрь безнең бик күп бүген премьералар булачак каналда, каналны карагыз һәм әлбәттә менә без YouTube каналга нишләп мультфильмнар юк дигән проблеманы күтәрәләр ата-аналар һәм без Пензадан Шаян пчелографияның баллык география сөйләле алдык һәм карарга мөмкин. Пчелография дигән, әгәр дә сез ишетсәгез, карасагыз, керсәгез YouTube'та яки зур платформаларда, Иви кебек мәсәлән, Окко сыман анда инде пчелография дигән тапшыру бара. Моны, как ни странно, татарлар эшләгәннәр, ләкин алар регионда яшиләр, Пермь өлкәсендә һәм без инде менә теләктәшлек нигезендә дип әйтергә мөмкин инде. Аларны мәсәлән аны алдык. Әлеге мультфильмны татарчага тәрҗемәләштердек, бик сыйфатлы тәрҗемә, тавышландыру булды, ул дублирование. Монда теге оригиналдан айрып та булмаслык дип әйтергә мөмкин. Һәм инде аны менә хәзер үзебезнең телеканалыбызда күрсәтәбез. Без анимация студиялар өчен ачык, безнең бюджетта акчабыз бар аларга түләргә, ләкин татар телендә бик эшләргә тырышып шауып йөрүчеләр бик юк әле бүгенге көндә, киләчәктә булыр дип уйлыйбыз. Һәм әлбәттә инде бәяләрендә без сораганча куярлар дип инде, чөнки бүгенге көндә үзегез беләсез, бу контент, анимацион контент бик әз эшләнелә балалар өчен. Чөнки ул кирәк, спектакльләргә килгәндә Зилә, без мәсәлән Камал театры белән эшлибез һәм Кариев театрына без бик рәхмәтле без аларның администрациясенә, ләкин алар да үзләренең балалар өчен спектакльләр бик аз. Менә хәзер генә күтәрелә башладылар, Әкият Курчак театрдаймы, ләкин алар безгә төшерергә рөхсәт итәләр. 2 елдан соң бирсез эфирга диләр, чөнки аларның спектакльләренә килүчеләр әз булачак. Без инде аңлатабыз, без бит Татарстанда гына түгел, Россия күләмендә гомумән алганда безнең сайт аша карарга мөмкин спектакльләрне безгә бирегез дип, без менә ул бик йөрәкне яндыра торган сорау эшлибез. Киләчәктә дә менә алар безгә спектакльләрендә биреләр дип өметләнәбез. Рәхмәт. Юк, шулай ук менә 2000 еллар башында балалар катнашында спектакльләр, җырлы спектакльләр бар иде. Менә шундыйрак балалар иҗаты турындаймы? Балалар иҗаты белән без Мәгариф министрлыгы, Татарстан Мәгариф министрлыгы белән эшлибез. Аларның фестивальләре бар. Мин анда жюрида үзем эшлим, сайлап алам. Без аларны чакырабыз. Менә без Буадан Кәҗүл читек дигән әсәрне төшергән идек һәм шулай ук менә ул алар белән дә эшлибез. Балалар иҗатын күтәрү безгә зур өлеш кертә. Шаян ТВның үсешендә балалар иҗаты бик зур роль уйный. Һәм әлбәттә инде менә җырлап биеп кенә түгел, ә менә спектакльләр белән дә безнең Шаян ТВны баетабыз. Бу бик әле эшләр күп. Рәхмәт, һәм сезнең чыгышыгыз бар, тагын бер алып баручыгыз аңлавымча тәкъдим итеп китсәгез. Безнең Сәйлән фестивальның быел җиңүчесе Җәмилә Әсәдуллина үзенең җырын сезгә бүләк итә. Әйдә, Җәмилә баблам. Биргә дә мөмкин. Җәмилә белән бергә.
Жәмилә. Рәхмәт. Рәхмәт. Безнең вакытыбыз тәмамланып килә. Әйтәс сүзләрегез калган булса. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле коллегалар. Бик зур рәхмәт Рәмис әфәнде. Шулай безне зурлаган өчен Аллаһ Тәгалә сезне зурласын. Менә бәйрәм булгач без чәк-чәкләр белән килдек. Чәк-чәкләрне алып китә аласыз. Кемгә күпме кирәк, рәхим итегез. Киләчәктә дә шундый шатлыклы вакыйгаларны уртаклашырга насип булсын. Һәм иң мөһиме Шаян ТВ кара булырсың шәп бала.